Матурлык. Табигать матурлыгыннан тыш, күңел матурлыгы бар. Әйдәле, без синең белән бүгенге күңелле әлифба дәресендә күңел матурлыгы турында сөйләшик. Мин Гөлфия апа сине кайнар сәламлим. Күңел ул кешенең эчке дөньясы. Синең уй-теләкләрең, хыялларың яшыянда. Ә менә уйлар, теләкләр, хыяллар матур булсын өчен, матур китаплар укырга, матур моңлы музыка тыңларга, матур спектакльләр карарга кирәк. Музейларга йөрергә мөмкин. Күңел бай, матур булсын өчен, сөйләмеңдә матур сүзләр кулланырга кирәк. Мәсәлән, иртәңне хәерле иртә дип башласаң, көнең уңышлы үтәр. Олыларга хөрмәт белән, кешеләргә ярдәмчел итеп аралаш. Сөйләмеңне матур, бай сүзләр белән матурла. Без синең белән дәрестә матурлык турында сөйләштек. Бу сүз М хәрефенә башлана. Матурлыкны күрү өчен ярату кирәк. Дөньяны, табигатьне, туган телне, якыннарны, әдәпне. Җырлап алдык, бу матур хәрефне язуга күчәбез. Әйдә, иң беренче басма хәреф. Игътибар ит әле, ул чынлап та басып тора. Синең бу хәрефне Казан күперендә дә күргәнең бардыр әле. Әйдә язып карыйбыз. Бер сызыкны өскә таба күтәрәбез, аска уртага таба кыек итеп төшәбез. Тагын шушы кыек сызыкны өскә таба күтәрәбез дә бер таяк сызып куябыз. Әфәрин, менә басып та тора синең матур М хәрефе. Әйдә әле хәзер язма хәрефкә күчик.
Қара инде дулқынлы, ике якка җәеп куйган дулқынын яза башлыйбызмы? Бер ыргакны өскә таба күтәрәбез. Афәрин. Тагын шул күтәргән сызыкны әз генә аска төшерәбез, түгәрәклибез. Менә булдырасың. Өскә таба күтәрәбез, күтәргән сызыктан тагын аска таба төшәбез. Булдырасың. Һәм ыргакны икенче якка кәкрәйтеп куябыз. Менә булдырдың. Ә хәзер бу рәсемгә игътибар ит әле. Анда син м хәрефенә нинди сүзләр күрәсең? Менә мәчет. Менә мәчетнең манаралары. Менә монда мәктәп. Каралы мәктәп янында миләш агачы үсеп утыра. Менә бу укучы кулына мәк чәчәге бәйләме тотканда укытучысына бара мөгаен. Монда мәчедә бар. Ул сине мияу дип сәламлый. Менә, күңелең матур синең. Тирә-якка игътибар итеп, матурлык күрә бел. Матурлык. Нәрсә соң ул матурлык? Батырлыкмы матурлык? Шибәрлекме? Галимлекме? Гадилекме матурлык? Нәрсә соң ул матурлык? Матурлык ул көздәме? Әллә соң диңгездәме? Нәрсә соң ул матурлык? Матурлыкны күрә белү үзе дә чын батырлык. Күрешербез, дустым. Ә хәзергә күчтәнәч кара. Ә мин синең белән саубуллашам. Kızım. Kızım diyeyim. Kızım sen hamon televizor qarab o'tirasingmi? Necha kun qararga bo'layın dani? Uyga qaytmasam to'xtamas eding dali qarovingni. Yeter bo'tan qaramaysың. Kızım ne işleysin sen? Ağırmısındır bit? Kızım, ник maymullanasın? Maymullar bize nişilmindi tağın. Nindi maymullar kızım? Koyda maymullar göresin? Mene bir var. Siz bundan maymullar göresiz mi? Etimonsu bulabilirdi. Ama yamansı eğlenir. Kızım, buldu. Kızım, gel elimden, gel. Gel elimden. Nasıl? Sen koyda maymul göresin o? Gel elimden derge yat hele. Yat hele. Şöyle jaylap yat hele. Mangayını tutup qarayım hele. Yok, qaynartı ol köpük. Eyde buldu. Yat. Ben seni hazır yoklatam, eyde. Nege? Buldu hazır, üte. Eti şoltan men mayanlar bilen diyeyim gene. Dostlar, mena yardam kerak. Nishlim moning bilan? Yordam kerak dedilar. Men keldim. Emxarif, yarı kelib jetding hali. Benim kızım moymullana aman. Nishletirga da bilmayim. O, chınlab da bek ağır icroq ekan bu. Eyda, M harfine so'zlar aytiriz. Kızım, gel. Anladım boy. Gel elimde. Minderge jaylab o'tiraylik hali. Gel. Nasıl? Mana bizga M harfi qo'noqqa kelgan. Bizga M harfini so'zlar aytirga so'ray. Unutqan. Masalan, mo'ng'ay, minder, Maymul. metrushka, Мультик. Mo'ljik. Ne işleysen? Eti maymunlar gitti bit. Anladım. M harfi maymunlar demek biz alarını jingdik. Aferin. Ne harfi? Men bu tane uzak film koramam.
Дөрес, кызым. Вакытны файдалы итеп үткәрергә кирәк. М хәрефе. Рәхмәт сиңа. Кызым, әни генә мюзиклны уйнап бетергән, өйгә кайткан бар каршы ал. Ярар. Минем 5 минут вакыт бар. Интернетка кирип чыгыйм әле.